Әнисенең әйтүенә караганда, айга якын вакыт бар иде әле. Көннән көнгә хәлсезленә барган хатынның җанын әллә нинди авыр уйлар кимерә иде бугай. Ул күңел төшенкелегенә бирелде. Күрәзәшене хәтерлисеңме? Диде бер көн иренә. Сәер иде аның кыяфәте. Куркам мин, җаным, куркам. Ире төрлечә юаткан булды, әмма үзе дә шул хакта уйлап борчылганга, аның сүзләре ничектер ясалмайды. Больницага барып карыйк әле. Бардык бит инде, дип кәефсез генә кул селтәде хатын. Барсы да тәртиптә, сабый әйбәт үсә диделәр. Ул чакта үзең дә арурак идең бит. Икенче көнне больницага киттеләр. Бу юлы Фәүзияне чынлап та алып калдылар. Караучы табиб: "Нигә иртәрәк килмәдегез?" дип шелтәләмәкче булган иде дә, медицина кенәгәсендәге язуларны күргәч, тынып калды. Аннан соң теш арасыннан сүзеп кенә: "Аңгыра", диде дә ягымлы тавыш белән хатынга эндәште. "Сезгә ятарга кирәк, озакка. Ярый, бик хафаланмагыз." Табибның тавышы күтәренке яңгыраса да, Фәүзиянең күңеле тыныч түгел иде. Соңгы арада әллә нинди куркыныч төшләр күреп, саташып бетте ул. Күрәзәче Шафига карчыкның күзләрен йомып, бер хәрәкәтсез утырганнан соң, кинәт бүтән гәүдәсе белән артка чигенүен, алар ире белән бер-берсенең кочагына ташланганда, гаепле кыяфәттә нәрсәдер пышылдавын оныта алмады. Дөресрәге, бу хакта ул күптән оныткан сыман иде. Тик менә хәле начарайып киткәч, әлеге вакыйга аермачык булып хәтерендә кабат яңарды да, һәр мизгелен шомга урады. "Ходаем, үзем үлсәм дә, балам исән калса иде", дип ялварды ул күңеленнән. Әлбәттә, аның да үз баласын, газап михнәтләр аша тилмереп көтеп алган үз сабыен күкрәгенә кысып сөясе, җил яңгырдан саклап үстерәсе, кеше итәсе килә иде. Булай дип Худайга ялваруы бары тик үз хәленең көннән-көн начарая баруыннан гына, сабый гомере өчен куркудан гына иде. Әнисен больницага салгач, Гөлзиләнең әтисе дә буйгып, куырылып калды. Нинди эшкә генә тотынса да, күңел биреп башкара алмады. Гөлзилә аны: "Ул кадәр үк бөтенмәй инде, әти. Менә күр дә тор, исән имен терелеп кайтачаклар", дип юатса да, әтисенең моңсулыгы кимемәде. Фәүзиянең күрәзәчене искә төшерүе аның да тынычлыгын алган иде. Чынлап та, сәер иде шул Шафига карчык. Бер хәүеф барын сизенде микән дисең. Аракыны да булай да бик сирәк эчә иде. Хәзер инде тәмәкесен дә ташлады. Берәү белән дә телгә килмәскә, һәр кемгә изгелек кылырга тырышты. Кичәтна җомга көннәрендә якын тирәдәге карт корыга хәер итеп берәр капчык икмәк таратты. Үзен ипле тотса, гөнаһ җыймаса, Ходай Тәгалә аның теләгенә кулак салыр төсле тоелды. Ә аның теләге бер генә иде: Фәүзия исән имен кутылып, сау-сәламәт бала тапсын. Әнисе өчен Гөлзилә үзе дә нык борчыла иде. Авырга калган хатын-кызларның берничәшәр тапкыр больницада ятып чыкканын ул белә. Андыйларны үзенең дә күргәне бар. Тик әнисе алардан бөтенләй нык аерыла иде. Иреннәре күксел төскә кереп, йөзе дә агарып, кибеп калган иде. Күңелен карашын биләп алса да, шатрак, егәрлерәк булып күренергә тырышты кыз. Юкса, әнә әтисе дә ничек борчыла. Гөлзиләнең ныклыгын күреп, бәлки ул да бераз ачылып китәр. Шулай итеп көтмәгәндә гаиләне шумлы, билгесезлек, авыр хәсрәт биләп алды. Гөлзиләнең дә бөтен теләгәне бер генә иде: исән имен кутылсыннар. Бу хакта борчылулар янында авылда әрәм үткән гомер өчен кайгыру да, гыйльманнардан күргән мәсхәрә дә, хәтта Таһирны көтеп саргаю да кичкенә булып калды. Яшәү мәгънәсе әнисенең сау-сәламәт бала табып, исән кутылуын көтүгә әверелде. Больницада ятуына атнадан артык була дигәндә, Фәүзиянең тулгагы тота башлады. Авыртынулары соңгы көннәрдә бераз басылып төшсә дә, ул хәлсез иде әле. Ә инде тулгагы тота башлагач, сызлануның үзенә әверелде. Бөтен тәне, һәрбер күзәнәге әрнүдән генә торгандай тоелды.
Ул әрнүләр, давылдагы көчле дулкыннардай әле үрә басты, әле бераз кире чигенде. Үзен уратып алган ак халатлылар ул томан аша гына күрде. Аларның тавышы да ерактан килгән шикелле иде. Тынал, көчән, ныграк, молодец, тагын аз гына. Шыдап алмаслык, шыдап булмаслык сынаулар эчендә булса да, ул врачларның һәрбер сүзен җиренә җиткереп үтәргә тырышты. Көчән. Көчәнү үз теләгең белән утка ташлану кебек әрнетә иде. Ләкин туачак балаңа зарар китермәү теләге барысын да җиңәргә мәҗбүр итә. Бөтен ихтиярыңны, физик һәм рухи көчеңне бергә туплый иде. Хатын ак халатлыларның сүзен генә түгел, ә үзенең ярсып кычкыруын, газапланып ыңгырашуын да ишетте. Мәңгелеккә тиң тамук газаплары тынып калды да, хатынның күзәнәкләрен ләззәтле талчыгу биләп алды. Күз алдындагылар ак халатлылар куе томанга төренде. Яңа туган сабыйны кулга алуга әле генә мәш килеп табиблар кинәт тынып калды. Кабер тынлыгы бер мизгел генә дәвам итте дә, аны кемнеңдер куры тавышы бүлде. Бәлки, юк, файдасыз, сабый үле туган иде. Аны каядыр алып киттеләр. Ул хушын югалтты, диде берсе хатынның пульсын капшап. Ак халатлылар яңадан хәрәкәткә килде. Алар таяк тыкканнан соң безләгән кырмыска иләвен хәтерләтә иде. Озак кына шулай дәвам итте дә, кинәт һәммәсе дә тынып калды. Башлар түбән иелде. Кемнеңдер әрнүле пышылдаганы ишетелде. Я Ходай! Гөлзилә малларга су эчерергә дип абзарга атлый иде. Капкадан кергән фельдшер хатынны күреп катып калды. Фельдшер агарынган иде, адымы да әллә ничек сәер. Исәнме Гөлзилә, диде ул күзләрен яшерергә тырышып. Әтиең идеме? Гадәттәге ягымлы тавышы әллә ничек моңсу, газаплы иде. Гөлзиләнең арка үзәгенә салкын йөгерде. Бу юньле хәбәр алып килмәгән иде, күренеп тора. Яңгырак чыгып киткән иде, диде кыз, зур авырлык белән телен әйләндереп. Кирәк идемени? Эзләп тап әле син аны, ни бит, әниең бик авыр хәлдә, ди. Гөлзиләнең кулыннан чиләге төшеп китте. Юк, ул кадәр борчылма син, авыру кешене үзең беләсең бит. Берәр нәрсә кирәк булуы ихтимал, эзләп тап әле әтиеңне. Әтисен эзләп йөргә туры килмәде. Ул фельдшер артыннан үкереп, барысын да ишетеп торган икән. Фәүзия, исәнме? Аның бу соравыннан фельдшер хатын дәртләп китте. Абау, котымны ала яздың, дигән булды ул, кыланчыкланырга тырышып. Һич югы тамак кырыр идең. Исәнме ул? Фельдшер хатын бер мәлгә каушап калды да, шунда ук үзен кулга алып, йөзенә кырыслык чыгарды. Үлде дип килмәдем ич, хәле авырая башлаган, янына барып кайт, андый чакта ерең килсә, үлемдә онытыла ул, һәм үзенең артыгын сөйләп ташлавын чамалап китәргә ашыкты. Гөлзилә хатынның артыннан карап калды. Сәер, бик тә сәер иде бүген фельдшер. Әтисе кесәсеннән тәмәке алып капты, ул ничектер агарып, суырылып китте. Әти, менә шулай, кызым. Ул Гөлзиләгә тиз генә караш ташлап алды да, кабынмаган тәмәкесен җиргә бәрде. Мин әниң янына барам, кызым. Бәлки мин дә? Юк, кызым, син монда кал, һәм ул гаражга юнәлде. Әтисенең иске москвичын күздән югалгач, Гөлзиләнең йөрәген кара шом биләп алды. Сәер иде бүген фельдшер. Әтисе дә ниндидер бер сер белгәндәй, яшерен газап утында янгандай сәер иде. Кыз үзен япа-ялгыз итеп тойды. Әнисе больницада авыр хәлдә, әтисе аның янына китте. Ул да авыр кайгыда. Өметләр üzülде, хыяллар чылпырама килде. Ялгызлык та бушлык кына калды. Гөлзилә кирфекләренә саркылып күз яшен сөртеп алды да, үз уйларыннан үзе куркып чилекләренә үрелде. Авыр уйларына эш белән генә куып булыр төсле. Иске москвич үз җаена җилдерә бирде. Хуҗасы ашыктырса да, аның ашыгыр чамасы юк. Ә руль артында утыручының тәкате коры иде. Сәер иде бүген фельдшер. Хатыны авыр хәлдә генә булса, өйгә килеп йөрер иде микән? Фәүзия авыр хәлдә булса, иң беренче чиратта аңа врачлар гына ярдәм итә алыр бит. Әйре, ни кылас аласың?
Исән генә булса ярар иде, исән генә булсыннар иде. Авыр уйларны ничек кенә куып җибәрергә тырышмасын, алар әрсезләнеп яңадан баш калкыттылар. Үзләренең нигезле булуы белән өмет шәмен өреп сүндереп, җанны шүттеләр. Күрәзәче дә бик сәер иде бит. Теге вакытта күзләрендә ниндидер кызганулы да, әрнүле дә бер моңсулык бар иде. Ниндидер көтелмәгән афәттән курыккандай, кинәт артка чигенде үзе. Балагыз булачак да димәде бит ул. Авырга узачаксың гына диде. Күңелдә авыр хис хакимлек алды. Ниләр өчен соң, ниләр өчен? Юк барга кызгып, кеше рәнҗетеп тә яшәмәде бит, югыйсә. Азып-тузып та йөрмәде. Башын күтәрмичә эшләде дә эшләде. Тапканы хәләл көч белән. Әллә баш күтәрмичә эшләү дә гынах микән соң? Әдәм баласы эшләргә дә эшләргә генә түгел, тирә-ягына карап гыйбрәт алырга, башкаларга сабак бирергә, йолдызларга карап сокланырга да тиештер шул. Ә ул гел эш дип чапты. Хатынының өзгәләнүләрен, шуның аркасында бердән-бер кызының үгисетелүен дә ифрат соң гына аңлады бит ул. Ә менә хәзер барысы да көйләнеп китте дигәндә генә. Ә бәлки исәндер әле алар. Фельдшер дә үлде димәде бит. Сәер булса ни, хатынның авыр хәлдә дип килү әллә аңа җиңелдер дисеңме? Исәндер ул, исәндер. Эх, исән сау гына котылсын иде. Эй, Ходаем, барлыгың хак, берлегең хак, ялгыз калдырма мине бу дөньяда. Аерма мине сөйкле хатынымнан, аерма мине сабый баламнан. Эй, Ходаем, ишет минем теләкләремне, ишет һәм кабул кыл. Ул газга ныграк басты һәм кинәт уйлар диңгезеннән аерылып җиргә төште. Ә җирдә юлның әле бер, әле икенче ягына чыгып, уйнаклап, зур тизлектә бер КамАЗ каршыга килә иде. Исерек дип уйлап алды ул. Москвичның тормозлары ачы сызгырып куйды. Тик соң иде инде. Ходай Тәгалә бер колының соңгы теләген намус белән үтәде. Аны хатыныннан һәм сабый баласыннан аерып, бу дөньяда ялгыз калдырмады. Аларны җирләргә бөтен халык җыелды. Әле авылның мондый хәлне күргәне, ишеткәне юк иде. Бер юлы 3 мәет бит. 3 мәет бер гаиләдән. Авыл халкының күзенә ачы яшь, күңелендә авыр хәсрәт иде. Алар бу дөньядан киткәннәрне дә, алма кебек чагында тома ятим калган Гөлзиләне дә кызганып елады. Кем каргышлары төшкән соң? Ни гынахлары өчен шул газаплы сорау җаннарны изгеләде. Тик җавап табылмады. Язмыштыр инде, диделәр озак. Җирләп байтак вакытлар үткәч тә, аларны күз яшы чыгармыйча гына искә ала алмадылар. Тик Гөлзилә генә буларның берсен дә күрмәде. Ул больницада иде. Озак ятты. Ярый әле яхшы табиблар кулына эләкте. Кайгы хәсрәтләренне җиңелрәк көч, яшәү теләге уята алдылар. Үлгән артыннан үлеп булмай. Исәннәргә тормыш дәвам итә. Тереләр яшәргә бурычлы.